сайлауалды кампаниясында әйткән егіз бердәм дәүләт имтиханын татарча бирү өлгесен Думага әзерлибез дип, БДИны татарча бирү тәкъдиме өлгесе Думага кайчан кертеләчәк, бу юнәлештә эш ничек бара? Мин сайлау вакытында бердәм дәүләт имтиханын татарча бирергә кирәк дигән андый фикерне әйтмәдем. Мин әйттем, һәрбер баланың менә ниндер фәнне үз туган телендә татарча бирергә мөмкинчелек бирергә кирәк дип әйттем. Аның андый хокукы булырга тиеш дип әйттем. Һәм ул дөрес, андый закон миндә әзер. Ләкин ул хокукны тормышка ашыру өчен мәктәп әзер булырга тиеш. Һәм безнең бөтен мәгариф системасы әзер булырга тиеш. Аны үтәү өчен экзамен алу өчен кимнар дигән бар, экзаменнар ала торган механизмнар алар безнең юк бу көндә. Без аны тормышка кызганычка ашыра алмыйбыз. Татар теле буенча гына түгел, татарча гына түгел, башка ул бит закон башка халыкларга да кагылачак. Без шушы фикерне Россия мәгариф министрлыгы белән сөйләштек, аны ул юнәлештә эшләргә кирәк. Мин моның буенча эшләячәкмен. Якын арада 5 елда булачак микән? Сезгә тәкъдим әйтте Рүзәл Юсупов, Педагогик университетының элекке ректор, академик. Депутатлар, әлеге яңа сайланган депутатлар бик якын арада моның белән шөгыльләнергә тиешләр. Һәм Татарстанның мәгариф кануны бар, аерым. Без әйтәгез, полемикага кирмәгән инде, мин үземнең фикеремне әйттем. Мин бу юнәлештә эшләячәгемне әйттем, тагын нәрсә дип әйтим, 5 елмы, 10 елмы, 30 елмы, бәлки 1 елдан соң эшләп чыгарбыз, бәлки 5 елда эшли алмабыз, ул бит 1 миннән генә тормый. Тагын бер тапкыр әйтәм. Законның кертүнең проблемасы юк, ул әзер, иртәгә кертергә була. Ләкин аны кертеп, без бөтен мәгариф системасын суттан чыгармыйчакбыз. Мәктәп системасы әйтә, мин әзер түгел синең ул хукукны тормышка ашырырга. Бала судка бирә, нәрсә суттан чыгып бөтен мәктәпне судка биреп утырабыз инде. Ул бит бер татар теләгенә кагылыш. Хәтта без әзер булырга мөмкин. Менә безнең туган телләрне өйрәнү буенча укыту әсбаплары 9 класска кадәр федераль реестрга кертелгән, һәм анда элеп тора. Кызганычка каршы, бездән башка бер халыкның да федераль реестрда туган телләрне өйрәнү әсбаплары юк. Бар 2 китап якутларның, бар 2 китап хаккасларның. Хәтта башкортларның да бер генә китабы бар микән? Бетте, бүтән юк.